Күні бойы ойлап жүрем жанықайым, сенің янда рәхәт минем жаннарыма. Сен бит минем көтіп алған бәхетемдей, ұшып келем бәғіркәйім яннарыңа. Неге инде икебезгә ике бәхет, икебезгә бәхетебез берәү булсын. Күңелләргә җылы хисләр генә тулып, йөзләребез шул бәхеттән балкып торсын. Нигә инде икебезгә ике бәхет, икебезгә бәхетебез берәү булсын. Күңелләргә җылы хисләр генә тулып, йөзләребез шул бәхеттән балкып торсын. Йөрәгемнең түрләренә үтеп кергән, яраткан яр берәү генә минем өчен. Нигә инде икебезгә ике бәхет, икебезгә бәхетебез берәү булсын. Күңелләргә җылы хисләр генә тулып, йөзләребез шул бәхеттән балкып торсын. Нигә инде икебезгә ике бәхет, икебезгә бәхетебез берәү булсын. Күңелләргә җылы хисләр генә тулып, йөзләребез шул бәхеттән балкып торсын. Нигә инде икебезгә ике бәхет, икебезгә бәхетебез берәү булсын. Күңелләргә җылы хисләр генә тулып, йөзләребез шул бәхеттән балкып торсын. Нигә инде икебезгә ике бәхет, икебезгә бәхетебез